Дуслар, Себер иле бүген сезне яңалыклар белән таныштыруын дәвам итә. Бүген без сезне Себер татар мәдәният үзәгендә әниләр көненә багышлап үткәрелгән мәдәни чараны карарга чакырабыз. Бу сәгатькә ни булган? Инструкция. Куллану буенча инструкция. Әйе, аны язылган. Тылсымлы сәгать. Кайсы заманга телисең, шунда күчәсең. Объектларны үткәннән киләчәккә күчерергә мөмкинлек бирә. Кунакларның кайсы гасырдан аңлавын өчен циферблатка карагыз. 12-нче гасыр. Команда, килегез монда. Мин каялектем. Кайда минем өйüm? Сайрам. Фокчам кайда? Исәнмесез? Минең исемем Ләйсән. Ә сез кем булыгыз? Туктагыз, мине монда сөйләгез. Мин Фасиха апай булам. Кызым, мин каялектем. Киләчәккә. Безнең бүген әниләр бәйрәме. Иҗат коллективлары үзләренең әниләренә концерт әзерләгәннәр. Концерт? У нимә ул концерт? Хәзер күрерсез. Менә монда утырыгыз. Мәдәният үзәге тамашачылар залына яраткан якташларын яңадан җыйды. Әниләр көненә багышланган чарага төрле яшьтәге тамашачылар җырлар тыңлап, биюләр карап ял иттеләр. Yaşlarım haytale Oynasın yaşlarım haytale Себер татар телендә җырлар, шигырьләр, сәхнәләштерелгән күренешләр алып баручының чыгышлары Себер татар телендә барды. Ә сезнең гаиләгездә күпме бала? Біздің ғаиләдәшләрім булмады балалар. Башкаларда көнрәк. Тимрали, Кысрали, Таштимер, Биктимер, Майре, Тайре, Айше, Фатиме, Авиде, Урал. Vay Allah'ım! İnşallah. Ул ничек ул бер баланы үстерү кирәк? Мин аларны үстерәм, менә алар үстерәм, шетти. Минем кайнанам бар, вай яхшы минем кайнанам. Мин аны иләү дип кенә йөрттем. Шабаллар белән Булат итте, тән кискәчә. Ә сез әбиләр белән бергә яшисезме? Анан, ничек картларсыз яшәгәле булат? Картлар белән яшәү кирәк. Картлар гаиләгә бәрәкәт бирәтләр. Кечкенәдән балаларны эшкә, дингә, гореф-гадәткә өйрәтәләр. Ничек картлар яшәү кирәк? Ә хәзер барысы да аерым яшиләр. Әбиләргә кунакка гына килеп китәләр. Шуңа күрә телне дә, динне дә белмибез. Бүген без әбиләрне дә котлыйбыз.
Әниемнең әбисе, у миңа әби булып чыга. Фасиха апай, алайса сезнең дә бәйрәмегез була икән. Сезне дә котлыйбыз. Ой, рәхмәт, кызым, рәхмәт. Бәйрәмнән күтәренке кайфта оештыручыларга рәхмәтләр белдереп таралышты тамашачылар. Чиксез кимде